Татар мәдәнияте тарихында шактый зур урын алып торган бер кеше турында ишеткән, белгән укучылар күп түгел. Ләкин аның иҗатының казанышларын барыбыз да куллана. Чөнки барыбыз да әкият укый. Әкиятләрнең, татар халык әкиятләренең шактыен туплауда һәм бастырып чыгаруда бик зур роль уйнаган кеше ул безнең бүгенге лекцияның герое Хәмит Ярми. Бу исемне әйткәнчә кемнеңдер ишеткәне булырга мөмкин, кемдер аны бөтенләй белми, әмма әлеге дә баягы без барыбыз да ул туплаган әкиятләрне, ул туплаган татар халык авыз иҗаты үрнәкләрен җыентыклардан, төрле форматтагы китаплардан укып карап беләбез. Бу кеше турында күп сөйләргә мөмкин, чөнки аның эшләгән эшләре бик күп, аның маҗаралары шактый күп булган. Ә ул үзе Татарстан җирлегенә Себердән килгән һәм 20нче гасыр барышында барган күп кенә үзгәрешләрнең, күп кенә күчешләрнең бер мисалы да булып тора ул. Хәмит Хөснетдин улы Ярмөхәмәтов, аның тулы исеме нәкъ шундый, яки кыскача әйткәндә Хәмит Ярми, 1904 елның 5 маенда дөньяга килә. Аның туган җире элекеге Тубыл губернасы, Тубыл губернасының Төмән өязенә караган Кырынкүл дигән авыл. Әлеге авыл хәзерге вакытта Төмән шәһәре эченә кирип киткән, әмма ул барыбер элекеге авыл җирлеге булып күңелләрдә саклана. Ул авыл тулысынча барыбер юкка чыкмаган, әмма инде шәһәр аны барыбер йоткан. Бу авыл шактый борынгы, аның тарихы бар һәм 19нчы гасыр тирәсендә бу авылга Хәмит Ярминең бабалары килеп урнашкан. Бабалары дигәндә шуңа да игътибар итәргә кирәк. Менә Хәмит Ярми ул муллалар нәселеннән, аның әтисе Хөснетдин Ярмөхәмәт улы Кырынкүл авылында озак еллар буена имам-хатиб вазифасын биләгән. Ул шушы әти кеше заманында кайчандыр ятим калган, ятим калганда ул зур авырлыкларны кичергән һәм инде үзе улгайгач, зурайгач, шулай бер ятим калган бер баланы уллыкка алып тәрбияләп үстергән. Менә шундый игелекле кеше гаиләсендә үсә безнең Хәмит. Сүз уңаеннан Хәмит Ярминең әтисе совет елларында да имамлык вазифасын ташламый, шуның өчен ул соңрак кулга алына һәм менә Төмәннән тагын да салкынрак, тагын да дәһшәтлерәк Себер ягына, Ханты-Мансийск якларына җибәрелә һәм шунда лагерьда инде һәлак була. Һәм әтисенең кулга алынуы Хәмитнең Себердән Казанга күчүенә өстәмә бер сәбәп тә булган дигән фараз бар. Хәмит Ярми кечкенә чагында Ямбай ягындагы Нигъмәтулла Хаҗи Сәйдәков мәктәбендә укып чыга. Соңрак Төмәннең үзендә педагогика училищесын тәмамлый. Һәм инде шушы училищеда уку дәвамында ул шәһәрнең, авылның иҗтимагый тормышында катнаша башлый. Бу инде революциядан соңгы еллар, гражданнар сугышы тәмамланган еллар, илдә хакимият тотрыклана башлаган вакыт һәм Хәмит 1923 елның 9 мартында Сабан һәм Чүкеч дигән газетада иң беренче үзенең шундый мәкаләсен бастырып чыгара. Бу мәкалә укытучыларның берсе Габдулла Урманчиев дигән укытучы турында була һәм инде аның әкренләп менә матбугатта язмалары ишарат күренә башлый. Ул Төмәндәге юксыллар чаткысы дигән шундый революцион большевистик газетада даими рәвештә басыла. Берничә авылда ызбачы, ягъни китапханәче вазифасын били, авыл советы рәисе урынбасары булып та эшли. Соңрак Төмәннең 7нче санлы татар мәктәбендә һәм медицина техникумында укыта. Халык мәгарифе бүлегендә инструктор булып эшли. Кыскасы, безнең алдыбызда шундый яшь укытучы һәм яшь журналист, яшь активист, төрле оешмаларда эшли торган егет. Һәм инде көннәрдән бер көнне 26 яшьлек чагында, 30нчы елда ул шушы актив тормыш алып барган туган ягын калдырып Казанга чыгып китә. Әйткәнемчә, аның юкка чыгуы, Казанга чыгып китүе әтисенең кулга алынуы белән бәйле булса кирәк, чөнки менә Хөснетдин хәзрәт кулга алынган вакытта Хәмитнең үзе турында да газеталарга ачык хатлар яза башлыйлар, ягъни нишләп әле безнең совет органнарында шундый мулла малае, кулак малае эшләп йөри, бу нинди хәл дип кабер кешеләрнең күңелләре бик каты борчыла.
Шуңа күрә Хәмит чынлап та Казанга күчеп китә һәм аның Казанга күчүе аның өчен мөгаен иң хәерлесе булгандыр. Ул Көнчыгыш педагогика институтын тәмамлый. Берничә ел дәвамында төрле оешмаларда эшләп ала. Шул исәптән Казанда Кызыл Татарстан газетасының культура бүлегендә эшли. Һәм хәтта ки Язучылар берлегендә аңа урын табыла. Язучылар берлегендә ул җаваплы сәркатип вазифасын били күпмедер вакыт Татарстан китап нәшриятында мөхәррирдә булып эшләп ала. Һәм шушы менә төрле юнәлешләрдә үзен сынап караганнан соң аның инде тормышында иң мөһим булган үзгәрешләрнең берсе варга килеп чыга. 1939 елда ул яңарак оешкан Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында эшли башлый. Ул вакытта әле оешманың исеме бераз гына башкачарак. Без аны хәзер шушы исем белән беләбез. Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты инде бик озак 85 елдан артык вакыт дәвамында безнең татар телен, аның әдәбиятын, аның сәнгать тарихын, заманында аның гомумән тарихын да өйрәнгән, бик күп экспедициялар үткәргән, бик күп томда фәнни хезмәтләр бастырган, бик күп зыялы галимнәрне берләштергән оешма. Шушы оешмада беренче көннәрдән үк Хәмит Ярми дә эшли башлый. Һәм чынлап та аның алга таба бөтен язмышы, тормышы шушы оешма белән бәйле була. Сугыш елларында күпмедер вакыт ул әле институтның директоры да булып ала. Һәм инде күбрәк вакыт ул шушы институтта фольклор секторын җитәкли. Һәм Казан университетында да ул фольклор буенча лекциялар укый. Кыскасы, институт оешкан вакытта Хәмит Ярми институтка фольклор юнәлешендә эшли торган яшь галим булып килеп керә. Менә шушында инде безнең Хәмит Ярминең татар халкы каршында зур хезмәте фольклорны өйрәнү турында җентекләбрәк сөйләргә вакыт килеп җитте. Хәмит Ярми фольклор өйрәнү белән бик яшьли шөгыльләнә башлый, чөнки Төмәндә педагогия техникумында укыган чакта ук ул иң беренче фольклор экспедициясенә чыга. 1923 ел техникумдагы татар әдәбияты укытучысы аларга, менә бу студентларга Тура елгасы буенда бер татар авылына барып кайтырга тәкъдим итә. Һәм инде шушы сәяхәт барышында алар халык авыз иҗаты үрнәкләрен дә теркәп алып язып баралар. Әлбәттә, бу студентлар да, аларның укытучысы да фольклорны туплауның методикасын тулысынча әле белмәгәннәрдер. Әмма Хәмит өчен бу барыбер менә аның кызыксынуларын билгели торган бер шундый чирканчык була. Һәм нәрсә сөйли халык, шуларны алар язып алганнар. Соңрак, әлбәттә, менә инде узын шундый юлны үткәннән соң институтка килеп кергәч, Хәмит Ярми шушы фольклор секторын оештырып җибәрүчеләрнең берсе була. Институт архивында татар халык авыз иҗаты фондын да ул төзи, ул аңа нигезли. Һәм инде шушы 39 елдан башлап даими рәвештә ул экспедицияларда катнаша. Әлбәттә, Хәмит Ярмигә кадәр татар фольклорчылары булган. Без әлбәттә искә алабыз Каюм Насыйрины һәм Хәмит Ярми дә, башка бик күпләр дә фольклорны өйрәнү мәсьәләсендә Каюм Насыйрины шәкертләре булганнар. Әлбәттә, без искә алабыз Хуҗа Бәдигыйне, Гали Рәхимне, Галимҗан Ибраһимовны, хәтта Тукайда фольклор җыю белән мавыккан һәм сүз уңаеннан Тукайның фольклорчы буларак мирасы турында Хәмит Ярминең үз кулы белән язган бик саллы мәкаләләре дә бар. Чыннан да Ярмигә кадәр дә фольклорчылар булган, әмма Ярмигә кадәр булган фольклорчыларның күбесе алар фольклор халык авыз иҗатын туплау белән ниндидер өстәмә бер шөгыль рәвешендә шөгыльләнгәннәр. Ягъни әдәби иҗаттан тыш, башка төрле фәнни иҗаттан тыш алар өстәмә бер вакытларын багышлар шушы эшкә. Хәмит Ярминең фәнни карьерасының нигезендә шушы фольклорны өйрәнү ята һәм ул күбрәк вакытын чынлап та менә фольклорга багышлаган. Шуңа күрә инде безнең беренче шундый һөнәри, даими фольклор өйрәнү белән шөгыльләнгән галимебез. Һәм аның шушы хезмәтенең нәтиҗәсе дә бар, чөнки ул аның җитәкчелегендә 30лап фольклор экспедициясе үткәрелә. Ул 500ләп татар авылындагы авыз иҗатын өйрәнеп чыга. Докторлык диссертациясендә шушы темага багышлап яза. Татар халкының поэтик иҗаты исемле монографияда яза. Йөзләгән мәкалә һәм әлбәттә аның иң зур мирасы ул тасвирлаган, ул теркәгән һәм тасвирлаган фольклор бәйрәмлекләре, аларның саны меңнәрчә һәм меңнәрчә. Менә бу Ярми һәм фольклор дигән сүзләрнең тиңдәшлеге турында
галимнең тормыш иптәше, шулай фольклорчы Халидә Гатинаның бер истәлеге бар. Менә ул шулай бик кызык бер вакыйганы тасвирлый. Язучылар берлеге белән безнең институтның фольклор секторы халык иҗаты кичәсе оештырды. Шуларның берсен оештыруга әзерлек эшләре барган көннәрдә егетләр барса төрлесе төрле эш белән йөри, ә мин телефонда кизү торам. Шул вакыт Гасыйм Лотфи шалтырата. Сеңлем, ярми кичәсенә берәр артык билет юкмы шунда? Мин билетсыз калдым дигән. Гасыйм абый, бу бит ярми кичәсе түгел, ә фольклор кичәсе ди икән Халид апа. Соң инде ярми фольклор дигән сүз, фольклор ярми дигән сүз бит. Без бит барыбыз да шулай икәнен беләбез дип җавап биргән Гасыйм Лотфи. Чынлап та ул елларда менә даими рәвештә экспедиция нәтиҗәләре матбугатта басылган вакытта татар халык иҗаты дигәндә һәрвакыт шушы Хамид Ярми һәм аның командасының эшчәнлеген күз алдына китергәннәр. Ярми эшчәнлегенең тагын бер безгә билгеле булмаганрак нәтиҗәсе ул Идегәй дастаны белән бәйле вакыйгалар, чөнки чынлап та Идегәй дастанының татарча тәнкыйди текстын беренче булып Нәкый ага Исәнбәт Совет әдәбияты журналында бастыра. 39-40 елларда татар галимнәре дастанның Татарстанда һәм башка төбәкләрдә сакланган төрле вариантларын туплау белән дә шөгыльләнергә тиеш булалар. Шул исәптән Хамид Ярми да шушы эшкә җәлеп ителә. Менә Ярми бу юнәлештә Идегәйнең нинди текстларын тапкандыр. Булар турында бик җентекләп әле әйтеп тә булмый. Әмма Ярминең дә, Нәкый Исәнбәтнең дә башка күп кенә галимнәрнең шушы юнәлештә эшләре 44 елда Идегәй дастаныннан баш тарту турында карар кабул ителгәннән соң бу эшләр инде челпәрәмә килә. Ләкин Ярми башка темалар белән шөгыльләнгән күрә, аңа инде Идегәйсез калу ул кадәр зур проблема булмый, чөнки ул әле татар әдәбиятында татар язучылары, татар галимнәре җитәкләп карамаган тагын берничә темага игътибар итә. Аларның берсе бәетләр темасы. Ул авыз иҗатының шактый үзенчәлекле шигъри һәм музыкаль жанры булган бәетләр темасына зур игътибар бирә. Беренчедән, әлбәттә, ул сугыш елларында, бик ватан сугышы елларында сугыш темасына бәйле рәвештә иҗат ителгән бәетләрне җентекләп өйрәнә һәм аларны матбугатта шунда бастырып та чыгара. Бәет жанры ул динамик жанр, ул бәетләрне без һаман да чыгарабыз, иҗат итәбез, халык аны һаман да уйлап таба, яңа бәетләр язылып тора. Һәм сугыш елларында бик шундый актуаль булган сугыш бәетләрен ул Совет әдәбиятында бастырып чыгара. Алга таба аның 1960 елда бәетләр дигән җыентыгы да басылып чыга. Монда инде төрле жанрдагы, төрле юнәлештәге бәетләр тупланган. Бу елларда барыбер бәет темасы тыелган булмаса да, һәрхәлдә саклык таләп ителгән мавзукларның берсе. Бәет жанры барыбер ул дин белән бәйле. Аның асылда аның сүзе дә, бәет сүзе дә гарәп теленнән килгән һәм ул шигъри шәкелне аңлата торган сүз. Һәм бу елларда бәетләр һәм мөнәҗәтләр белән мавыгу бер дә хупланмаган. Ярми исә менә халык авыз иҗаты үрнәге буларак бәетләр өйрәнүне алгы планга куя. Шушы аның күп еллык эшчәнлеге, командасының эшчәнлеге, команда төзүенең нәтиҗәсе 1976 елда инде шундый бер академик форматка әверелә, чөнки шушы вакытта Татарстанда бик зур фундаменталь проект гамәлгә ашырыла башлый. Татар халык иҗаты үрнәкләре 12 томлык шундый зур җыентык булып басыла башлый. Кайсыдыр еллар элек Хамид Ярми татар халык иҗатын һич югы менә 6 томлык җыентык итеп булса да бастыру турында хыялланган булган, ә монда инде 12 томлык зур җыентык төзелә башлый. Һәм аның шушы проектның барбер идеологы булып Хамид Ярми кала. Аның беренче томнарын төзүдә Хамид ага үзе катнаша һәм 12 томлыкның проспектын, аның эчтәлеген төзүдә Хамид ага бик күп көч түгә. Һәм инде аның шушы җыентыкның әкиятләрен торган 2 томын күбрәк менә үзе төзеп калдыра. Ник кызганыч, 1981 елда Хамид ага вафат була һәм шуңа күрә бу проектның алга таба ничек гамәлгә ашырылып беткәнен ул күрми. Ләкин менә бу зур команда Хамид Ярми, Илбарис Надиров, Хуҗи Әхмәт Мәхмүтов, Флора Әхмәтова Урманчы һәм
Лидар Җамалетдиновтан торган коллектив бу проектны тулысынча башкарып чыга. 88 елга 12 томлык әзер булып басылып бетә. Һәм 89 елда әлеге шушы коллектив, әлеге китапларны чыгарган коллектив Тукай премиясына лаек дип табыла. Димәк, Хәмит Ярми Тукай премиясына вафатыннан соң лаек дип табылган сирәк шәхесләрнең берсе. Андый шәхесләр күп түгел. Аларның берсе Хәмит Ярми үлгәннән соң булса да аңа Тукай премиясе тапшырыла аның гаиләсенә. Менә шушы елларда Хәмит Ярми 81 елда вафат булса да, ул инде димәк гасырның күбрәк өлешен яшәгән һәм күп кенә шәхесләр белән аралашкан, Казанның мәдәни тормышының үзәгендә кайнаган шәхесләрнең берсе ул. Һәм аның дуслыгы, аның якын дуслары турында кызыклы риваятлар бар. Әкиятче Ярминең дуслары турында риваятлар бар. Чөнки менә 1940 елларда фольклор экспедицияларына йөри башлаган вакытта Хәмит Ярми Шәйхи Маннур һәм Гомәр Баширов белән якыннан дуслашып китә. Һәм инде бу дуслыкта әле 4нче кеше дә бар, ул да булса Хәсән Туфан. Заманында менә бу Ярми, Маннур һәм Баширов эшлеге үз вакытында алар Идегәйнең менә Казан татларынан сакланган версияларын туплау белән шөгыльләнгәннәр. 39 ел, 40 елда алар экспедицияга чыгалар, ләкин Идегәйне алар тапмыйлар. Идегәй текстларын, ләкин татар дастаннарының әкиятләренең төрле версияларын табалар. Мәсәлән, Алпамша дастанының шушы Казан артыннан сакланган борынгы текстларын, вариантларын алар язып алып кайта. Һәм шушы үч иҗатчы Ярми, Маннур, Баширов алар бер вакыт шулай үзләренә кушаматлар табалар. Менә Гомәр Башир бу үч дус арасында Кылтап патша, Шәйхи Маннур Шыяп солдат, Хәмит Ярми Төпчек малай яки Алпамша дигән кушаматларга ия булган. Булар барысы да теге дастаннарда, әкиятләрдәге персонаж исемнәре. Соңрак инде 56 ел сөргүннән кайтканнан соң Хәсән Туфан да шушы дуслар төркеменә кушыла. Бу дүрт ирнең дүртесе дә Сибир белән таныш кешеләр, кемдер Сибирдә туган, кемдер Сибирдә хезмәт иткән, кемдер анда сәяхәттә булган, кемдер Сибирдә гражданнар сугышы елларында булган, кемдер исә анда сөргүндә булган. Һәм менә бу Хәсән, Шәйхи, Гомәр, Хәмит исемле дүрт татар иренең дуслыгы күпләргә шундый үрнәк дуслык, алар гомерләренең ахыргы көннәренә, елларына кадәр даими аралашып, җыелышып торганнар һәм аларның шушы җыелышларын алар мальчишеклар дип атый торган булганнар. Менә дүрт зыялы кеше һәм инде аларның бер-берсенә булган хөрмәте, бер-берсен кичерә алулары, дуслыклары ул инде чын үрнәк бер тарих. Бу дуслык турында аерым бер кино төшерергә дә буладыр. Чөнки шундый гасырның дүрт зыялысы, дүрт тоткасы. Чынлап та гасырның нинди кызыклы да, катлаулы да булуын тасвирли торган, күрсәтә торган үзенчәлекле шәхесләр булар. Хәмит Ярмигә 60 яшь тулган вакытта юбилей уңайына чыккан язмаларын берсендә Гомәр Баширов дусты турында шундый кызыклы хатирәләрен теркәп калдырган. Хәмит Ярмине дип әйтә ул, мин беренче мәртәбә моннан 32 ел элек чамасы газетада эшләгән вакытта очраткан идем. Уртарак кына буйлы, калын коңгырт чәчле, беренче карауда берникадәр Алтай ягы халыкларына охшырак төшкән калкурак яңаклы, җиңел гәүдәле хәрәкәтчән кеше. Ул матросларча бераз алгарак йөгенеп, кулларын былгый-былгый, тиз-тиз атлап каядыр ашыга иде. Аннан соң мин аны тагын бик күп мәртәбәләр һәм төрле шартларда очраттым. Авылларда фольклор җыеп йөргәндә, театрда тамашачылар арасында, су буенда балык тотканда, Казанда яки Мәскәүдә уздырылган төрле съездларда, җыелышларда, галимнәр яки ялчылар арасында. Әмма кайчан гына очрамасын, нинди шартларда гына күренмәсен, Хәмит Ярми һәр вакыт ниндидер җитди бер эш башкарып йөрүче, һәр кайчан кайдадыр ашыгучы, эшлекле кеше тәэсирен калдыра. Әйе, гомер буе һәр вакыт аның нинди дә булса бер җитди һәм ашыгыч эше була килде. Моннан 5 ел элек, 10 ел, 15 ел элек тә шулай иде. Әле хәзер 6 дистән тутырып, чәченә чал кергәннән соң да шулай. Аның һәр вакыт эше бар. Шуның өстенә ул эшне һич тә тартырга, сузарга, соңга калдырга яратмый. Аннары аның кәфен кәфкә, кафын кафка китереп, бөтен ягыннан килештереп, тәмам җиренә җиткереп эшләргә кирәк.
Менә шушындый кызыклы, тырыш кеше булган ул Хәмит Ярми, һәм инде аның дуслары аның турында әйткән сүзләр аның тормышта нинди шәхес булуын да ачыклый төшә. Хәмит Ярми 81 ел 30 октябрендә вафат була. Ул Казанда җирләнгән, ләкин аны Казанда да, туган ягы Төмәндә дә хәтерлиләр. Аның архивының шактый зур өлеше Төмәндә, музейда саклана, шулай ук Казанда да аның архивының бер өлеше бар. Иң мөһиме, без аның эзләнүләр нәтиҗәсендә теркәлгән, тупланган халык авыз иҗаты үрнәкләрен укый алабыз, алар белән таныша алабыз. Хәзерге вакытта татар халык авыз иҗаты зур, тагын да күбрәк томлыклар булып басылып чыга бара. Һәм инде яңа томлыклар булса да, яңа басмалар булса да, анда барыбер Хәмит Ярминең эзе, Хәмит Ярминең эшчәнлегенең бер нәтиҗәсе чагылыш таба. Хәмит Ярми кебек шәхесләр, алар турында көн саен сөйләмиләр, алар турында ниндидер зур даими чаралар үткәрмәскә мөмкиннәр. Әмма алар галимнәр буларак үз өлкәләрендә хезмәт куеп, 20нче гасыр татар тарихын төзегән шәхесләр. Хәмит Ярмине укыгыз дип әйтмәсәм дә, сез барыбер әкият укыганда Хәмит Ярми иҗаты белән барыбер танышасыз. Әмма аның фәнни хезмәтләре дә бар. Шул исәптән татар халык авыз иҗаты тарихы турында, татар халык авыз иҗатының теге яки бу теоретик яклары турында язган фәнни хезмәтләре бар. Алар белән кызыксынырга киңәш итәм, чөнки чынлап та безнең авыз иҗатының фольклорының үзенчәлекле якларын Хәмит ага Ярми тасвирлап, җиткереп калдыра алган. Галимнең исемен мәңгеләштергән иң мөһим нәрсә аның без файдалана торган мирасы, ә инде халык авыз иҗаты тупламалары һәрвакыт Хәмит Ярмине дә киләчәк буыннарга искәртеп торачак.